һәрбер бәйге ул үзенә күрә яңа бер баскыч бит инде. Минем кичкенәдән Золушканы уйныйсым килә. Минем әлдә бар ул хыялым. Мәдәният өлкәсе ул бит инде бик четерекле өлкә. Бигрәк тә инде хатын-кызлар өчен. Үрнәк инде ул тәрбиядән килә торгандыр. Үз-үзең булып калсаң, миңа калса алай яшәү дә рәхәтрәк. Театр ул бик күп вакытны, көчне, энергияны сарыф итә торган эш урыны дип әйтәсем килә. Чөнки анда салкын борын белән, ярты аяк белән генә килдем бит инде менә, җитмиме инде дип кенә булмый. Беренче сюжеттагы бер фикерегез миңа шундый кызыклы булып тоелды. Сез баш рольләрне уйнарга яратмыйсыз икән. Сүзләрем күп булса, текстны алып кайтып, өйдә бикләнеп, егетләр, әтисе, миңа комачауламагыз. Минем текст ятлыйсым бар. Гадәттә тапшыруга килгән хатын-кызларыбыз менә минем шундый көчле, характерлы роль башкарасым килә дип әйтәләр. Менә сезнең андый хыялларыгыз бармы? Рөстәм маҗаралары спектаклендә мин анда 12 роль уйныйм. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм кояшлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Хатын-кыз ул март җиленә охшаш, хәлсез, ләкин шул кадәр батыр, салкыннары, ялкыннары белән, саф күңеле белән ул матур. Тапшыруыбызның бүгенге темасын хатын-кыз мәдәният өлкәсендә дип алырга булдык. Иҗатта үрнәк хатын-кыз нинди була? Бездә бүген кунакта ел хатын-кызы, ел ир-аты, хатын-кыз карашы бәйгесендә хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясе җиңүчесе Татарстанның ат казанган артисты Альбина Гайзуллина. Хәерле көн, исәнмесез Альбина, хуш килдегез. Исәнмесез. Biz sizni ихлас күңелдән котлыйбыз. Шуннан да инде бу зур һәм бик лаеклы җиңү. Алда да сезне зур җиңүләр көтсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт чакыруыгызга, рәхмәт. Шулай зурлап, рәхмәт. Һәм аннан соң сезне һәм барлык хатын-кызларыбызны әле кичә генә булып беткән халыкара хатын-кызлар көне белән котлыйбыз. Йөзләребез һәр вакыт язгы кояшта елмаеп торсын һәм һәр көнебез ямьле чәчәккә тиң булсын. Шулай бит? Әйе, амин, шулай булсын, рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511-99-66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800-532-55. Альбина, безнең сезнең хакта сюжетыбыз да бар. Бергәләп карап үтик әле. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы Альбина Гайзуллина Татарстанның ат казанган артисты. Абдулла Кариев исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театр артисткасы. Альбина иҗат белән мәктәптә укыганда ук мавыгып китә, тик башлыча вокал белән шөгыльләнә. Ләкин театрга булган мәхәббәте көчлерәк булып чыга күрәсең. Юллары Казан театр училищесына барып тоташа. Аны тәмамлаганнан бирле Альбина ханым Кариев театр тамашачысын сөендерә. Бүгенге көндә арсеналында 50дән артык роль бар. Мин баш геройларны бик яратмыйм, үземне героиня итеп санамыйм. Икенче пландагы характерлы рольләр минем табигатыма якынрак. Һәр героем да минем өчен бик кадерле ди актриса. Альбина Гайзуллина иҗтимагый социаль тормышта да актив катнашырга, һәр нәрсәгә өлгерергә тырыша, үзен төрле өлкәләрдә сынап карый. Яңа уңышлары, яулаган үрләре хакында тапшыруыбыз барышында якыннанрак танышырбыз әле. Сезне бәйге турында сөйләшүдән башлыйк әле, шулай бит. Сез инде әйтеп үткәнебезчә, хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңү яуладыгыз. Без инде тагын бер кат сезне котлыйбыз. Менә әлеге бәйгедә катнашуыгыз турында сөйләп үтсәгез иде. Дөресен генә әйткәндә, бу бәйгедә катнашу минем өчен ул көтелмәгәнрәк хәл булды. Шундый хәбәр килде. Әйдәгез әле катнашып карыйк әле. Үзегезнең шушы ничә ел, минем бит инде быел август аенда 20 ел була театрда эшли башлаганыма. Әйе. Менә шушы 20 ел эшләү дәверендәге барлык үзегезнең җиңүләрегезне, уңышларыгызны җыеп, менә шушы бәйгегә җибәреп карыйк әле диделәр. Һәм инде без театрда директорыбыз белән һәм дә инде театрдагы безнең кызлар белән шушы мәгълүматларны җыеп, шушы бәйгедә катнашырга дип җибәрдек. Һәм
Мен инде бу хактан иштер онытып та җибәрдем үзем дә шулай теге хәбәр килеп төшкәндә. Көтеп тә йөрмәдем һәм бер дә көтмәгәндә бер атна чамасы үткәч миңа шалтыраталар. Шулай сез шундый бәйгедә җиңеп чыктыгыз дип. Мин нишләргә дә белмәдем инде, каушап киттем, бөерләрем килде, күзләремә яшь килде. Театрда идем инде, шуннан соң инде нишләргә белмим, кемгә барып әйтергә, кем белән шатлыгымны уртаклашасым килде. Һәм менә шулай итеп безне инде аннан соң бүләкләүгә чакырдылар һәм менә шушы көннәрдә генә без бүләкләнеп кайттык. Бу искиткеч матур мизгелләр булды. Шундый зур ниндидер бәйрәмдә кебек мин хис иттем үземне һәм менә аннан соң шундый хис булды минем кичкенәдән Золушканы уйнысым килә. Минем әлдә бар ул хыялым. Картаебрак киткәнмендер инде, ләкин минем шундый бер хыялым бар иде, нигәдер менә шул именно Золушканы спектакль итеп сәхнәдә уйныйсы килә һәм Золушканы башкарасым килә иде инде минем. Һәм менә мин шул бәйгедә кытлауны алырга инде бүләкләнергә килдем дә һәм анда шундый зур баскыч, анда шундый музыкада уйнап торалар, матур шундый алтын йөгертелгән диварлар. Һәм мин үзем шундый матур йөрим, һәм мин үземне менә шунда нәкъ Золушка кебек хис иттем. Шундый рәхәт булды. Менә хезмәттәшләрегез ничек кабул итте? Хезмәттәшләрем барысы да бик сөенделәр, кытладылар. Әле бүгенге көнгә кадәр килә ул кытлаулар, телефонның тынып торганы юк. Җитәкчеләрем бик югары бәяләделәр. Шулай ук ылы буын артистларыбыз да чын күңелдән кочаклап, кытлап, менә шулай итеп ничектер бик матур, бик җылы сүзләрне күп ишеттем. Рәхмәт. Аллаһка шөкер. Чыннан да зур горурлык бит бу. Менә Альбина әйтергә кирәк, һәрбер бәйге ул үзенә күрә яңа бер баскыч бит инде. Шулайдыр инде. Менә бәйге сезгә ниләр бирде? Беренче чиратта инде әлбәттә ышанычыгыз арткандыр, шулай бит? Әле дөресен генә әйткәндә мин аны бик үк аңлап та бетермим, ничектер. Ләкин шуннан да ышаныч арта. Ничектер син үзеңне тагын да югарырак үрләр куясың. Ничектер менә бит мин монысын булдырдым. Димәк мин искәрәк менсәм дә булдыра алам икән бит дип ничектер менә шулай инде үзеңнең планка дип әйтәләр бит, планканы инде арттырасың, үзеңә инде ниләрне задачаларны югарырак куярсың. Менә Альбина мәдәният өлкәсе ул бит инде бик четерекле өлкә. Бигрәк тә инде хатын кызлар өчен. Менә әлеге өлкәдә ничек итеп үрнәк булырга? Сезне бит инде юкка гына сайламаганнар. Димәк, сез үрнәк. Менә иң беренче үрнәк инде ул тәрбиядән килә торгандыр. Әти-әнием миңа дөрес тәрбия биргәннәрдер дип уйлыйм инде мин. Үземчә шуңа. Чөнки менә мин үзем дә әни һәм балаларны тәрбияләгәндә төрле вакытлар була, авыр вакытлары да була, балаларның да авыр чорлары була. Һәм менә бу вакытта миңа калса бик мөһим балага дөрес юнәлеш биреп, баланы ничектер кайсы бер балага ачулану кирәк, кайсы бер баланы сыпырып, яратып куярга кирәк. Менә нәкъ шушы алтын урталыкны табып, әти белән әнием мине тәрбияләгәннәрдер дип уйлыйм. Һәм инде театрга эшкә килгәч, үрнәк кешеләр, алар минем өчен ылы буын безнең артисткаларыбыз булдылар һәр вакытта да. Алар янына килеп киңәшләшеп була. Менә безнең Рәмзия апа, Зирәковналар, Хәлидә апалар, Фирүзәләр. Алар инде безнең күз карашыннан кәеф юклыгында сизәләр иде, яшьтән шулай. Һәм менә ничектер мин аларга гел үрнәк булырга хыяллана идем. Алар кебек буласым килә иде. Алар гел матур киенеп йөрерләр иде менә әле ул яшьрәк вакытларда театрга килгән елларда. Һәм тормышта бармы сезнең өчен тагын үрнәк шәхесләр? Үрнәк шәхесләр инде менә бу актриса кебек буласым килә дигәннәр. Мин инде менә үзебезнең театрыбызның актрисаларын әйтеп киттем һәм үрнәк шәхесләр ул мәсәлән минем кайнанам, ул минем өчен ул шулай ук бик әйбәт, шундый яхшы күңелле, ничектер җайлаша торган минем әнием. Ул минем әнием шулай ук бик җайлы. Сүзгә килә торган түгел. Һәм үзем өчен мин ничек дип әйтим,
Әгәр үзең булып калсаң, әгәр кемгәдер охшарга теләмәсәң, менә сине бит инде шундый итеп беләләр, сине шундый итеп кабул иткәннәр инде, син шундый булып эшеңдә эшлисең, син шундый гаиләңдә, син шундый, сиңа бернинди ясалмалылык, уйнап йөрү, кемнедер шаккаттыру кирәкми. Әйе, әгәр дә сиңа ниндидер, мәсәлән, ниндидер якларың ошамый икән, алар сиңа аны әйтәләр. Менә шул әйткән сүзләрне дөрес итеп кабул гына итәргә кирәк. Һәм кабул итеп аны инде әгәр дә менә бераз шымартып җайлап куйсаң, ул тагын да менә ничектер синең халкың ничектер матурлап, камилләшеп китә бит инде. Әйе. Менә үзең булып калсаң, миңа калса алай яшәү дә рәхәтрәк. Һәм бөтен сере дә шунда шулай. Әйе. Алай рәхәт бит ул. Альбина, менә шушы урында тукталып, тагын бер сюжет карап бетәргә тәкъдим итәм. Монысы инде бүләкләү тантанасыннан мизгелләр булыр. Игътибар экранга. Бар галәм хатын-кызларны гүзәл бәйрәмнәре белән тәбрикләгәндә, ел хатын-кызы бәйгесенә дә йомгак ясалды. Биредә нәфис татларның иң-иңнәре җыелган иде. Номинации самые-самые разнообразные, и они практически охватывают все сферы, в которых задействована современная женщина. Я хочу сказать, что я работаю в сфере образования практически всю свою жизнь и занимаюсь подготовкой педагогов для дошкольного и начального образования. И для меня участвовать в этом году в конкурсе «Женщина года» особенно радостно. Почему? Потому что 2023 год был отмечен годом педагога и наставника. Без исә төшерү төркемебез белән бүләкләү тантанасының әзерлек мизгелләренә туры килдек. Катнашучыларның һәр кайсы игътибарга һәм җиңүгә лаек. Монысына шикләр юк. Женщина должна быть, во-первых, она красивой должна быть. Во-вторых, она должна быть волевой, это точно. Во-вторых, она должна, если задумала, что хорошее в смысле, чтобы она всегда выполняла. Киләчәк тормышымны театр белән бәйләргә теләвемне аңладым. Мин туп-туры алга карап, Казан театр училищесына юлландым. Һәм менә шуннан бирле инде шушы Кариев театрында эшлим. Аллаһка шөкер. Катнашучыларның дулкынлану хисләре күңел түрләренә генә сыйып бетә алмыйча, тышка бәреп чыга. Республиканың иң дигән титулын алып кара әле син. Чыннан да мин бик дулкынланам. Иртәдән инде менә күңелемдән индер күбәләк утыра, канаты белән җилфердәп. Шул вакытта горурланам да. Әлбәттә, горурлану хисләре дә бар. Һәм шул вакытта мин рәхмәтле дә. Без исә үз чиратыбызда һәр җиңүчене ихлас котлыйбыз һәм киләчәктә дә бар уңышлар гына телибез. Искиткеч кадерле мизгелләр шулай бит. Әле сезнең күңелегездә дә зак сакланыр алар. Әйе. Рәхәт бер хатирә булып. Шулай саклансыннар иде. Әйе, шулай. Менә Альбина чыннан да бит инде артист хезмәте ул иң авыр хезмәтләрнең берсе булып санала. Менә гаиләгә вакытыгыз каламысың? Ничек гармонияны саклыйсыз? Монсы да шулай ук бик мөһим мәсьәлә, шулай бит. Бик мөһим мәсьәлә, бик дөрес әйтәсез, чөнки театр ул бик күп вакытны, көчне, энергияны сарыф итә торган эш урыны дип әйтәсем килә. Чөнки анда салкын борын белән, ярты аяк белән генә килдем бит инде, менә җитмиме инде дип кенә булмый. Син театрның ишекләрен ачып кирдең икән, репетиция мол синең спектакльме. Син инде баштан аяк эшкә чумасың. Шул очракта гына син үзеңнең теге, ничек дип әйтим, үзеңнең кәсебеңне, үзеңнең шушы яраткан эшеңне 100% башкара аласың дип уйлыйм мин. Чөнки сәхнәгә гомумән салкын борын белән чыгарга ярамый. Һәм әлбәттә инде гаиләгә, өйгә вакыт аз кала. Ләкин шуңа да карамастан, менә минем хәзер бик рәхәт, бик бәхетле чорым, чөнки инде безнең улларыбыз үстеләр, алар инде хәзер зурлар. Алар хәзер йорт буенча да ярдәм итәләр, өйдәге мәшәкатьләрне дә эшлиләр. Менә аларга телефоннан гына язып җибәрәсең. Малайлар,
Бұлай итігіз, тігілі итігіз, анда су біткен, тігісі юылмаған, мұнысын итілмеген, кірлеріні үлгірмәдім деп шулай тұрып язып жіберсең, олар инде бір сөзсіз ярар әне дейлер де, мен қайтып кірем, инде үйде тәртіп. Міне Аллаға шүкір, оларыма да рахмет айтасым келе, олар бик бұл ұшырақта ярдәм итәләр. Һәм шулай ук инде тормыш иптәшем. Без бит инде икебез дә. Ул шулай ук артист, ул шулай ук иртәдән таң белән әтәчләр белән чыгып китә. 5тә үк инде иртәнге радиога китә бит инде. Һәм кич кенә кайта инде, кич җиткәч кенә. Менә шулай икебез дә шул бер вакытта кайтабыз кич белән. Ләкин икебез ике театрда эшлибез, икебез ике театрга хезмәт итәбез. Миңа калса, менә без инде ничектер шулай яраклашкан, җайлашкан, безнең бер-беребез арасында көнләшү, менә нигә сезнең менә соңрак бетә, нигә иртәрәк бетә дигән андай әйберләр юк, чөнки без аңлыйбыз, театрда сәгатьләр каралмаган, спектакльләр чыккан вакытта 11 дә була, 12, рекорд безнең төнге 3 дә булганы бар. Монысы инде премьералар алдыннан. Монысы премьера алдыннан безнең ут кую дигән аерым бер процесс бар ул театр бинасында, һәм ул ут куйганда, анда инде сәгатьләрне гомумән вакытны оныталар режиссерлар, шулай ук актерлар да, шунда сәхнәдә йоклап та ала идек без анда, кереп ашап та, капкалап та алабыз, менә шулай итеп. Бик мөһим гаиләдә менә шушы мизгелләрне аңлау. Инде моны актердан кала, актерны гына, артистны гына шулай аңлый аладыр дип уйлыйм мин. Менә өйгә кайткач рольләрегез турында фикер алышасызмы? Ниндидер бәлки бер-берегезгә киңәшләр бирәсезме? Киңәшләр ничек дип әйтим? Элегрәк без бу турыда еш сөйләшә идек. Бу инде элегрәк дип әйтүем балалар кичерәк вакытта. Ondan соң ничектер мин менә бик Рөстәмнең алай ишенә кирип, теге сорап утырырга яратмыйм. Мин премьерга килеп карарга яратам. Үзем өчен яңалык ачып, беренче күреп, бу турыда бер нәрсә дә белмичә менә яңа китап укыган кебек карарга яратам премьераны, ләкин кайсы вакытта шундый киңәшләр бирешәбез бер-беребезгә. Менә зур спектакльләр чыкканда, мәсәлән, Рөстәмнең моноспектакле чыккан иде бит шахмат. Менә ул вакытта инде без монологларны ничектер бергә ятлый идек, уңайлырак булсын өчен. Һәм үзем дә шулай, мин сүзләрем күп булса, текстны алып кайтып, өйдә бикләнеп, егетләр, әтисе, миңа комачауламагыз, минем текст ятлыйсым бар, иртәгә мин моны белергә тиеш дип, шундый мизгелләр була инде. Аңа инде элегрәк малайлар, улларыбыз сәерсенеп, көлебрәк тә карыйлар иде, тигәндә бит инде кычкырып өйрәнәсең аны. Сәер бит инде, бүлмә ишеге ябык, әни кеше тегендә кычкырып нәрсәдер өйрән. Хәзер инде тыңлыйлар да, аңлашылды әни. Менә беренче сюжеттагы бер фикерегез миңа шундый кызыклы булып тоелды. Сез баш рольләрне уйнарга яратмыйсыз икән. Менә бүген карашыгыз үзгәрдеме? Менә баш рольләрне уйнарга яратмыйм дип яратмаганмындыр да инде бәлкем, әйе булгандыр, ләкин менә хәзер шуның хәтлек рольләр дә күбәйде. Ничектер алар барысы да төрлесе төрле. Һәм менә рольне бит аны аерып булмый. Баш рольгә теге икенче пландагы алар инде булай чынлыкта аерыла, ләкин менә син күңел хәләтең белән аларның һәрберсендә якын күрәсең. Аларның берсендә менә монысы булай гына инде, бүген булай гына килеп китәм инде дип булмый аларны бүлеп. Аларның һәрберсен күңел аша үткәрәсең. Менә гадәттә тапшыруга килгән хатын-кызларыбыз, менә минем шундый көчле, характерлы роль башкарасым килә дип әйтәләр. Менә сезнең андый хыялларыгыз бармы? Андый рольләрегез бар да кебек инде, шулай бит. Тик шулай да. Менә быел ел ахырында, ноябрь-декабрь айларында безнең театрыбызга килде режиссер Тимур Кулов. Һәм кастинг ясап инде ул менә Рөстәм маҗаралары дигән спектакльгә сайлап алды. Һәм шушы спектаклебез безнең чыкты. Ул бик уңышлы чыкты. Ул минем иң яраткан спектакльләремнең берсенә әйләнде.
Һәм менә шушы спектакльне ничектер уйнаганнан соң, премьерасы булды бит инде, аннан соң инде мин Тинчурин театрына үзем премьерага бардым һәм мине һәрбер күргән кеше, хәтта остазым Илдар абый Хайруллин да, синең юбилеяң булган икән, слушай. Син мине юбилеяңа да чакырмадың бит ди. Дим, Илдар абый, булмады минем юбилеем дим. Булган ди. Бездә дә бит шуның турында гына сөйлиләр. Синең өчен махсус спектакль куйганнар икән ди. Һәм менә нәрсә әйтәсем килә? Шушы Рөстәм маҗаралары спектаклендә мин анда 12 роль уйныйм. 12 роль. Һәм алар биде шулай бит. Алар төрле рольләре дә бар. Ират рольләре дә бар. Һәм алар төрлесе төрле. Анда хәтта кирпе дә бар. Әби дә бар. Ир-ат рольләре дә бар, хатын-кыз рольләре дә бар. Укытучы да бар. Библиотека апа да бар. Һәм алар шуң кадәр төрле барысы да. Аны менә ничек дип әйтим? Аны Тимур Кулов шундый нишкә итеп, һәрберсенең ничектер изюминкасын табып, менә минем үземнең шәхси органикымнан чыгып, без аны шундый матурлап ясадык, без аны үстереп. Һәм миңа калса, менә бу хатын-кыз өчен иң зур бәхет, актриса өчен. Чөнки бәхет бит инде. Шуннан да рәхәт бит инде ул. Менә һәм сәхнәдә сиңа ярдәмгә бер партнер. Без сәхнәдә икәү генә Булат Гатауллин белән уйныйбыз без аны. Һәм менә бер-беребезнең күз карашыннан без һәр нәрсәне аңлап, анда киенеп шишенергә дә өлгерергә кирәк шул арада. Шәшеңне дә үзгәртеп өлгерергә кирәк шул арада. Әйберләреңне дә бер урыннан алып икенче урынга әзерләп куярга кирәк. Ничектер ут сүнгән арада син сәхнәнең бер почмагыннан икенче почмагына барып та өлгерергә тиеш. Безгә режиссер әйтә иде шул спектакльне куйганда. Вишт, менә өлгер, 2 секунд дип менә шулар истә калган, шундый рәхәт чыкты ул безнең, яратып эшләдек без ул спектакльне. Һәм спектакль әгәр дә яратып, күңелеңне биреп, акырышмыйча, шундый җайлы гына, матур гына эшләнә икән, ул спектакльдә матур булып, саллы булып чыга, озын гомерле була. Һәм әлбәттә артист кешенең дә күзләре янып тора, бит тагын да илһамланыбрак эшли башлый. Әлбәттә. Менә Альбина, ни кызганыч тапшырубыз инде ахырына да якынлашып килә. Хатын-кызларыбызга киңәшләрегез булса җиткерә аласыз. Бәлки теләкләрегез бардыр. Хөрмәтле хатын-кызларыбыз, һәр вакытта да шундый матур, зирәк, акыллы булып калыгыз. Үзегезне саклагыз, гаиләгездә тынычлык булсын. Балаларыбыз безне һәр вакытта да сөендереп торсыннар. Хатын-кыз бәхете булсын, һәммәбездә дә. Исән сау булыйк. Амин. Һәм Кариев театрына килегез, безнең спектакльләребезгә йөрегез. Без сезне көтәбез, безнең ишекләребез сезгә һәр вакыт ачык. Менә шундый искиткеч гүзәл, уңган булган Альбина Гайзуллина бездә бүген кунакта булды. Сезгә алга таба да зурдан-зур уңышлар телибез. Сезгә карап сокланабыз һәм әлбәттә инде горурланабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Сау булышабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Хатын-кыз дөнья терәге, хатын-кыз тормыш яме. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.